Исәнмесез, сәнгать сөючи тамашачы дусларыбыз. Гомумән театр сәнгать турында сүз барачак бүген. Ә инде безнең кунагыбыз барыгыз да яхшы белгән күренекле шәхес, татар эстрадасының йолдызы, Татарстанның халык артисткасы Зәйнәп Фәрхетдинова үзе. Исәнме, Зәйнәп? Исәнме, Илсур? Әйе, менә инде син эстрада җырчысы. Танылган эстрада җырчысы, популяр җырчы. Синең үрнәгеңдә күпме буыннар үскән. Син үрнәк булган җырчы. Бүген театр турында сөйләшергә. Менә минем беләсем килгән, синең театрга карата мөнәсәбәтең ничек? Рәхмәт беренчедән чакыруың өчен. Минем әле булай ул. Менә театр, беренче театрларыбызның, данлыклы театрларыбызның үзәгендә килеп концертларында, театрларында караганым бар, ә менә булай әңгәмә корганым юк иде. Бу инде әлбәттә минем өчен дә бик куанычлы. Ярар, сөйләшеп карарбыз. Театр дөньясында да мин үземнең белгәннәремне әлбәттә җиткергә тырышырмын. Җыр сәнгате белән театр сәнгате инде улар ерак йөрмиләр. Икесе дә бер юлдан йөриләр дисәм, дөрес булыр. Әйе, менә син үзең җыр турында сүз кузгаткач, синең бит инде Зәйнәп Фәрхетдинова буларак таныткан җырларның берсе Зәңгәр кыңгыраулар. Ул җырны менә син ничек итеп сайлаган идең? Мотор булган өчен генәме, әллә театрда яңгыраган өчен, бәлки шулайдыр? Зәңгәр кыңгыраулар, әлбәттә, аны иң беренче башкаручы кеше ул инде театр актрисасы булды. Һәм менә Зөлфирә апа башкарган аныймы? Әлбәттә, ул аңарга үзенең менә театраль яктан уланы ачкан, иштәлеген ачырга тырышкан, әлбәттә. Әхсән баян сүзләре, аның Фуат Абубакиров язган бит инде кийин. Әлбәттә, ул гомер буе театрда эшләгән кеше, ул яза белгән инде ул җырны. Спектакльне ачып бирер өчен дә җыр кирәк. Җырны әлбәттә шул театрда актриса башкарса, ул шушы уланы театр белән нык бәйләп, күзаллап китереп чыгара инде. Җырчы буларак мин әлбәттә анда үземнең яктан тавыш мөмкинлекләренә дә бераз игътибар итеп, мин аны әйтәм, шушында булайрак итеп җырларым, мин моны бу җирен булайрак итеп башкарып бетерер идем дигән күзлектән карап, һәм аның иң беренче чиратта сүзләренә бигрәк тәңгәл килгән мелодиясы мине җәлеп итте, һәм менә шушы мелодияны мин инде тагын да ныграк ачасым килде. Бигә бит менә инде минем шулай истәп әйтәсем килә. Менә син ул җырны башкаргач, ул халыкка ныграк китте минем уйлавымча. Һәм инде ул җырны син мәңгеләштердең дип әйтәсем килә. Рәхмәт. Эшләгән эш мәңгеләшсә, әлбәттә инде ул бу безнең киләчәгебез өчен дә бик яхшы була. Бу әгәр дә инде мин инде ачып бирелгән булсам, бик тә шатмын. Чынлап та аны бик күп сорадылар ул җырны. Халыкка вакытта без бит инде тамашачыга беренче җырларыбыз белән беренче адымнарыбызны башлаган еллар. Әлбәттә, ул кызыклы, күңелле һәм яңача яңгырагандыр. Бик рәхмәт. Мин инде үземнең өлешемне дә кертелгәч, менә шу үзебезнең кечкенә генә бөртектән җыела торган сәнгатебезгә бер өлешем кергән дип әйтәсем килә инде. Әйе, менә Зәйнәп, син бит инде Казанга килүеңә шактый күптән Казанда укып, сәнгать институтында име. Менә шул дәвердә бит инде гел укып кына ятмый студентлар. Театрга әлбәттә, менә бу бүгенгесе безнең Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма театрының бинасы бит инде тарихи бина. Шушы театрга килгәнегез булгандыр мөгаен. Ничек итеп менә качанрак беренче тапкыр килдең икән, шуны хәтерләмисеңме? Әйе, Илсур, беләсеңме, Кыр казлары артыннан дигән спектакль, ул күңелгә шуның кадәрлек нык булып, уелып калган. Мин аны шушында Тинчурин театрына килеп карау бәхетенә ирештем укырга кергән елларда. Беләсеңме, ул спектакльгә мәхәббәт телевидениеда карап шушы спектакльне телевидениедән күреп, гашыйк булып, җылый-җылый әниләр белән утырып, карап, мөкиббән тәгәрәгән менә шу спектакльне мин шушында Тинчурин театрында
килеп карадым. Үзем килеп утырып карадым. Менә шундый куанычлар белән яшәдек, йөрдек. Манда Ислам апаның җырлаган җыры Кыргызлар артыннан бит инде классика. Ул чынлап торып мәңгелешкән җыр шулай бит. Искитмәле әйбәт спектакль. Менә монда булды 90-нчы елгы татар җырының отборочный ниләре, этаплары шушында Тинчурин театры бинасында узды. Минем өчен бик сынау, бик нык җаваплы адымнар иде ул вакытта. Аллага шөкер, шушы бинада мин иң беренче үземнең чыгышларымны ясый башладым дип әйтсәм, бик дөрес булыр. Менә ансын нык истә калган җыр белән бәйле булгачтын инде. Һәм шул вакытта 91 елгы татар җырының мин иң беренче лауреаты булып калдым. Менә иң беренче шушы бик куркып җаваплы чыгышлар шушы Тинчурин театры бинасында булды. Яхшы, менә син чын мәгънәсендә сәнгать кешесе булгач, мин бит сине яхшы беләм инде. Менә син теге сәнгатькә биреләсең икән, чын күңелең белән. Теге урысча әйткәндә полутона дигән әйбер юк, я яхшы, я бердә булмасын. Дөрес әйтәм бит. Шулай булырга тиеш инде, әлбәттә. Башың белән чумасаң һәрвешкә. Менә син бу бинада лауреат булгансың. Мага инде бу бинаның тарихи булуы, аның әһәме бөтенесе сиңа булышкандыр. Булышкандыр, әлбәттә, булышмый калмады. Әле ул вакытта минем белән Зөфәр дә булды. Зөфәр белән шушында ул бит тарихи, аның үзенең бездә сизми торган ниндидер бер көче бар. Ниндидер дулкыннары, без аны күрмибез, сизмибез. Ә бит монда сәйдәшләр йөргән. Шуның кадәр танылган безнең шагыйрьләребез, язучыларыбыз, танылган данлыклы актрисларыбыз, актерларыбыз йөргән. Бу безнең борынгы тарихи, әлбәттә, ул үз изен калдырмыйча, әзрәк кенә басым ясамыйча узмады инде. Менә бит ул сәнгать кешесе бит ул ни өчен таныла, ни өчен биек була. Әгәр дә ул ичке сиземлеге белән, үзе дә аңламыйча шулай берләрне тыя ала икән, шунлык белән генә кеше үсә дип уйлыйм мин үземчә. Тыйларга тырышырга кирәк, әлбәттә. Тырышмасаң да менә ул талантлы кешегә, синең кебек талантлы кешегә ул керә. Үзеннән бирелгән чынлап та ул бит инде. Менә син театрны еш карыйсыңмы? Театрга еш киләсеңме, спектакльләр караштыргалыйсыңмы дип сорыйсым килә. Караштыргалыйм, вакыт булганда без киләбез, карап китәбез. Яңалыклар бармы, яшьләр арасында яшь актерлар бармы, өлкәннәребез нинди рольләрдә уйный дигән уйлар белән әлбәттә килеп кызыксынганыбыз бар. Башмагымда килеп караганым бар. Менә шулай бар инде ул спектакльләр килеп. Бәлки җырларга берәр кызык җыр килеп чыгараймы? Дөрес әйтәсең, ансы да бар. Эсләп йөрим, күңел һәрвакыт сәгать кешенең шулайда хыялый, әлегә нәрсә дә булса. Менә син ничек уйлыйсың? Театрда драма күбрәк булсын идеме, водевиль формасындагы комедиялармы, нәрсәләр кайсы сиңа күбрәк ошый? Зур. Беләсеңме, күңел халәтеннән чыгып, кеше килә спектакльләргә. Кемнеңдер менә драма карыйсы килә, бәлкем җылыйсы килгән вакытында дип әйтәсем килми инде. Шулай да менә җиктер күңелнең тулган чагы була, нәрсәдер күрәсе килә, безнең тарихыбызга кайтасы килә. Шундый вакытта әлбәттә килеп утырып, бер драма карап, күңелләр тынычланып китә торган вакытлар бар. Инде кайфның бераз җиңелрәк, водевиль, комедия, шундый әйберләрне карыйсы килгән вакытында әлбәттә кешегә менә сайлап алырга мөмкинлек тудырлык безнең театрларыбыз булсын, аларның репертуарлары бай булсын дип әйтәсе килә һәм кызыклы бүгенге көннең таләпләренә туры килә торган әйберләр булса, ул бик яхшы була. Кеше һаман да тартылып тора. Менә миңа калса, заманча гына спектакльләр куеп дөрес микән ул, әгәр дә классика булмаса, ничек уйлыйсың? Классика кирәкме? Классика әлбәттә кирәк. Ул бит безнең классика бөтен эшебезнең аның стержене дип уйлыйм инде, әйме. Аларны калдырырга кирәк. Ул беренчедән ул яшь актерларга тәрбияләнер өчен уже ул анда бит
тиешинчә ничек уйнарга тиеш, нинди булырга тиеш уже ул бит инде куелган. Шуны кабатларга ул бит инде практик рәвештә дә дигәндәй. Әмма барыбер бүгенге көннең үзгәрешләре бик каты. Техник яктан да ул бик каты үзгәрешләр, әлбәттә репертуар ягыннан да, һәм инде ниндидер бер теге яңалык кертергә дигән сүз ул бөтенләй спектакльне алмаштырып яңалыгына гына кертү дигән сүз түгел. Бәлки иске дип әйтик инде репертуарда берничә ел уйналган әйберләрне яңалык белән әйтик шул ут ягыннан, ниндидер декорация ягыннан үзгәртеп җибәрү ул яңалык кертә. Инде Карашка шулай. ул үсеш булырга тиеш инде, мин дә шулай дип уйлыйм. Режиссура үсәргә тиеш. Яңа спектакльләрне әлбәттә ул барыбер кирәк. Ансыз ул яшьләргә кызык. Килгән яшьләрне җәлеп итер өчен, яшьләрнең бүгенге көндәге карашларын тагын да ачып бирер өчен яңа спектакльләр кирәк. Ансыз булмый ул. Әмма шунысы бар, ул торып каламы юкмы? Ул әлбәттә һәрбер куелган эш күп көч сорый. Әмма инде ул халыкка үтәме юкмы? Ансын инде үтмәсә, ник аны бердән генә төшереп калдырга була, уйнамаска була, яңаны алырга кирәк. Ниндидер бер тагын да кызыклырак, үтемлерәген сайларга кирәк. Әлбәттә бу шул эшләү инде. Тик тормаска. Шулай шул. Бүгенге көндә музыкада аннан соң инде ниндидер алымнар үзгәрде. Ничектер яңа төсмерләр кертә торган инструментлар дип әйтим, аранжировкаларда мәсәлән яңалыклар, ниндидер алымнар белән ул барыбер иске элекке куелган спектакльгә ул яңалык бирергә мөмкин. Менә шундый алымнар. Бу инде ул бит инде режиссер аны тик тормый эзләнергә тиеш. Режиссер күзлегеннән бик нык. Бер дә булмаса, кайдандыр чакыртып, ниндидер әгәр дә үзеңдә үзгәреш сизмәсәң, кайдандыр чакыртып, була режиссерны кулланып, күрсәтеп, ниндидер бер төрле адым атлап карарга мөмкин. Шундый алымнар белән дә эшләргә була. Әлбәттә, бик җиңел түгел. Эзләнергә һәм аңарга бит инде үзе теге әйтә целенаправленно теге барырга кирәк. Шуңа күрә бик җиңел булмаса да алымнарны кулланып карарга кирәк. Мин уйлыйм, килгән спектакльгә яшьләр дә шул өлкән буыннарда барыбер яңалыкны алар үзләре дә кабул итеп, тизрәк нинди дә булса үзләрендә икенче төрле теге үзләрен икенче төрле яктан ачырга теләүчеләр күп бит. Куркмаска кирәктер дип уйлыйм инде. Юк инде, курыксаң бер нәрсә эшләп булмый. Менә син бит яңа җыр сайлыйсың да, аны бит инде халыкка үтәме юкмы икәнен тәгаен генә белеп булмый. Нинди аранжировка ясарга икән? Бүген мәсәлән үтмәсә дип уйлыйм мин. Бүген мәсәлән мине башкарда кабул итмәсәләр, бәлки аны күпмедер вакыттан соң бер яңа буын безнең үсеп килүче буыныбыз күреп алып карале. Ниндидер җыр булган, менә шуны бүтән төрле дип үзенчә тәкъдим итәр. Бу бит инде архив, бу бит инде эшләнгән эш. Аллага шөкер, ул булырга тиеш. Ул бит барыбер репертуар дигән сүз инде барыбер шушы үзебезнең телдә җырлангач инде яшьләребезгә бер төрле бер мәктәп тә булып тора инде. Менә ул эстрадага дип әйтикме, театр сәнгате булсынмы, миллилек калырга тиештер дип уйлыйм инде. Шулай бит, ул миллилекне югалтырга ярамый минем уйлавымча. Миллилек югалырга тиеш түгел, әмма әлеге дә баягы менә аның яңача ничектер ачу юлларын сөйләргә кирәк. Мәсәлән, менә бүгенге көндә кайбер орнаментлар бар. Кайбер орнаментларны безнең борынгы ниләребезне, рәсемнәрне алып чыгарып, яңача тәкъдим итәләр. Ниндидер оттенклар, краскаларда да, шуның шәйберләр белән. Дөресен әйткәндә, минем үземә дә ул хәтта бик матур булып яңача булганга гына түгел, ул ниндидер бер адым ясап, ниндидер ышаныч белән күтәрелергә ярдәм итә торган әйбер дип саныйм мин. Куркырга ярамый. Мәсәлән, шул кабатланып, ул менә тарихта калганнарын, әйбәтләрен аның инде әлбәттә шулай алып барырга кирәк. Әмма бүгенге көндә тәкъдим итәргә кирәк ничектер яңача. Шул ук безнең яшь буыныбыз, мәсәлән, менә яшьләребез бүгенге көндә бик күп информация күп чорында. Анда бит дөресен генә әйтик, әйдә хәзер бөтен җирдә рус мелодиясын гына да тыңламыйлар бит. Бөтен җирдә чит илнеке, әйтик зарубеж дип әйтәләр, нәрсә, бүтән телләрне бик каты тыңлыйлар. Бу яшьләребез бик мавыга бит аның белән. Шуңа күрә
Безнең дә шундый булсын театрыныгы, булсын музыка өлкәсендә, булсын җыр өлкәсендә ниндидер менә яңаша ашу, мәсәлән, җырны да башкарганда элеккечә башкару түгел, менә бар икән аның, мәсәлән, башкару манерасында бер төрле яңалык, аны куркмаска кирәк, аны тәкъдим итеп, менә шул теге тәкъдим итәргә кирәк. Әлбәттә, һәрбер яңалык шундук кабул ителми. Ул вакыт узгачтан ничектер аңарга менә безнең алдагы буын, чынлап та менә бу матур булган булса, бу элекке буын белән безнең алдагы буын бәйләрлеге булса, көчле булса, чынлап та хәзинә булып сакланырлык булса, ул аны күтәреп алып китә. Киләчәккә тапшырыр өчен бездән дә ниндидер яңалык булырга тиеш. Менә бу теманың башында син бик вакытлы урынны искә төшердең, теге рәсем дип. Чынлап та менә безнең театрда, Тинчурин театрында Наҗия Галимованың иҗат студиясе ачылды. Менә ул студияда ул заманча костюмнарны этник, безнең милли алымнарын истеп, матур итеп ясый торган студия, мастер-класслар үткәрә, һәм спектакльләрдә аның ул костюмнары, менә ул алымнары, аның ул шушы мастерскойның хезмәте кулланыла. Әгәр дә кызыксынсаң, син дә килеп карап китергә мөмкин. Бәлки үзеңә сәхнә өчен берәр кызык нәрсә табырсың, аның белән килешү бәлки төзерсең, ул бик тә талантлы кеше безнең. Рәхмәт. Менә шундый. Менә мине сөендерә синең менә шушындый оптимистик карашың тормышка, киләчәккә. Менә чынлап та искелектә калмаска, искелекне яңалык белән бәйләп, матур итеп алып бару яхшы. Менә миңа бик тә ошый синең белән бу сөйләшү. Аннан соң синнән шуны сорыйсым килә. Син бит инде иҗат кешесе. Син һәрвакыт мин сине яхшы беләм, яңалык эзлисең. Мин синең хәтерлим әле менә, менә шушындый җырны җырлыйсың, шушындый стильдә, шушындый формада дигән чакларын хәтерлим. Чынлап та берәр тапкыр театрда спектакль уйнап карарга дигән теләгең туганы юкмы? Сол уйга башка элек крейд андый хыяллылык белән теге. Андый вакытлар да булгалый, уйныйсы килгән вакыт, әмма спектакльдә бит инде ул бик җаваплы, һәм анда бик күп текст бит, ул бит. Яхшы алырмы икән дигән теге. Шул инде без кем нәрсәгә ялешәбез? Юк, менә синең кебек җырчы кеше, синең кебек талантлы кеше берәр төрле спектакль өчен бик зур табыш булыр иде минем уйлавымча, әгәр дә инде ул. Бу тоже шулай ук яңалык, мәсәлән, театр ягыннан коркмасалар алып карасыннар. Иң мөһиме синең теләк кирәк менә ул. Чынлап та ул бит менә теләк кешенең, сәнгать кешесенең төрле теләге була. Режиссер инде, онда бит режиссерда күптер, мәсәлән, ул спектакльләрне ничек күрә, ничек итеп тәкъдим итәсе килә, шуннан да торалар. Ул минем теләгем генә түгел инде, мәсәлән. Юк, мин просто синең теләгең бармы, юкмы? Бар инде, әлбәттә. Кая инде киноларда күреп, монда шундый образда кай вакыт инде үзеңне уйласаң, булыр микән, уйный алыр микән дигән уйлар килә. Мен бит кешесе, сәнгать кешесе, барыбер теге үзеңчә ничегрәк матур образларда булай итеп уйнап булмый, бигрәк матур уйный дип сокланып, шуның кадәрлек карап утырган моментларда инде теге. Шуңа күрә сорыйм, менә син. Бу минеке түгел дип та куясың. Булдыра алмассың дип та куясың. Син хисле кеше, синнән булыр ул. Белмим инде. Синең бит күңелеңдә ничек шунда кирәк җирдә җылап җибәргә кирәк, җирдә җылап та җибәргә мөмкин әйме? Җыласам, минем бөтенләй текст тантыла. Мен җыларга бөтенләй ярамый. Зәйнәп, әйбәт сөйләштек, әңгәмә, Аллага шөкер. Менә нәрсә сорыйсым килә тагын. Синең татар театрына берәр төрле аерым берәр теләгең бармы? Театрга әлбәттә, иң беренче чиратта инде ул мәхәббәт кирәк эшеңә. Кайдадыр галочка өчен, мәсәлән, теге күренер өчен генә киелеп, нидер сәнгатьтә инде барыбер зур эшләргә җитешеп нидеп булмый. Ирешеп булмый. Бүгенге көндә барыбер менә килгән яшьләребезгә
тиешенчә менә игътибар, әлбәттә, ул бүгенге көннең таләпләре тегеләй дә зур, булай да зур, ул без теге чорда яшәмәгән белмибез ничегрәк булган. Әлбәттә, авырлыгы бар. Бүгенге чорның килгән яшьләребезгә һәрвакыт материал яктан да әйбәт теге ни булса, ярдәм булса, кешенең күңелен үстерерлек шундый ниләр булса, ярдәм булса, барыбер сәнгатькә бит инде анда аерым бөтен дөньяны онытырга кирәк. Ул бит бик авыр эш. Аны әйтергә генә теге чыгып сөйлә хәзер. Чыгып күренгәндә генә башта да әйбәт кебек, тиз генә, җиңел генә булган кебек. Әмма гаиләсе булган кешегә барыбер инде бу тормыштагы матди теге ниләр үзгәреп торганда, стабиль булмаган вакытта инде барыбер ул кеше өчен авыр эш. Һәм шуңа күрә барыбер һәр яклап, әгәр дә дәүләт ягыннан да ярдәм булса театрларга, шул вакытта инде ныграк үсери чәчәк атырый дип уйлыйм мин үзем башлый йөргәндә. Чөнки сәнгать ул барыбер ничек кенә карасаң да ярдәмгә мохтаҗ. Барыбер яшьләр вакытта, хыялый вакытта килеп керәсең, яшьлисең, эшлисең, әмма бер чорда ул теге сүнеп куярга мөмкин. Сүнеп куйгачтан шуңа күрә кешегә барыбер яңадан барыр өчен ул инде ниндидер бер ярдәм кирәк. Театрларга да бик нык кагыла дип уйлыйм мин анда әйберне. Театр шулай ук актерлар белән, яхшы актерлар белән шушындай ук барыбер һәрвакыт мөнәсәбәт матди яктан игътибар кирәктер дип уйлыйм. Аңладым, бик яхшы теләкләр. Тамашачы күбрәк килсен, әйме? Ну, тагын дәвам итсәк, тамашачыны җәлеп итер өчен бит әйбәт куелган. Әлегә дә баягы шул яңача суарылган, яңача дип инде искене дә яңартып теге барыбер аның өчен барыбер күп көч кирәк. Һәр яклап шуңа тамашачыны җәлеп итү бүгенге көндә бик авыр. Тамашачыны үзеңә игътибар иттерер өчен бүгенге көндә бик тә зур хезмәт сорый. Менә Зәйнәп, сиңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бүгенге безнең бу әңгәмәгә килгәнең өчен. Димәк, син театр сәнгатенә, гомумән Тинчурин театрына битараф кеше түгел. Әгәр дә битараф булган булсаң, килмәгән булыр идең. Һәм инде бездә синең сыман тамашачыны югалтырга теләмибез. Шуңа күрә дә безнең апрельдә булачак Мәдинә спектакленә сиңа чакыру билеты тапшырабыз. Менә кабул итеп ал. Рәхмәт. Рәхмәт, Алла берсә киләм. Бик зур рәхмәт. Зөфәр әфәнде белән бергә килерсез. Тинчурин. Һәм инде сиңа телисе килә, үземнең исемнән, бөтен театрыбыз коллективы исеменнән сиңа иҗади уңышлар, бөтен үзеңнең куйган максатларың барып чыксын, үзеңнең теләгәнеңә ирешергә язсын, яңадан яңа җырлар тудыр. Һәм инде улың Акбулат белән тагын да матур дуэтлар көтәбез синнән, сездән дөресрәге матур итеп иҗат итегез. Амин, рәхмәт яхшы. Мин шәхсән үзем бик сөенәм. Сез Зөфәр белән икегездән шундый талантлы җегет туганга. Рәхмәт. Иҗади уңышлар. Аралашып яшик, дус булыйк. Амин. Һәм театрны ташламыйк. Ярамый театрны ташларга. Һәй. Яратыгыз театрны. Сау булыгыз.